Үзебез хат язарга утырдык, үзебез шак кына язган саннарга карап ышанмыйбыз да шикелле, дип башлана тапшыруыбызга килгән алдагы кытлау хаты. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Аблязова Камилә Фәрит кызы да каршылый. 60 яшьлек күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фәрит Тәүфикович, улы Азат, килене Румия, оныклары Амир, Артур, Алмаз, кызы Алсу, кияве Ринат, оныклары Данис һәм Динә котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Бүген кабат еракта калган 1979 елга артка кайтасым килә. Бу минем өчен гомердә онытылмаган гомер мизгеле булып калды. Чөнки нәкъ шул елны универмаг кибетендә мин чәчкәдәй гүзәл, күбәләктәй нәфис, аңлатып та бетерә алмаган серле матурлыкка ия булган, яраткан, булачак хатынымны күрдем. Ни әйтергә? Бүген яшереп торасы юк. Бу бер караштан ук гашыйк булу чагым иде. Сатучы булып эшләгән тырыш, акыллы, тыйнак, җитез, алмадай кызга гашыйк булмыйча калып та булмагандыр билгеле. 1983 елны мин аны гомерлеккә ярым итеп гаиләбезне кырдык. 2 елдан соң җаныбызны җылыткан, гаиләбезне тулы иткән нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Азат дөньяга килде. 1987 елны гаиләбез кояшы, кызыбыз Алсуда туды. Күп сулар эчтек тә утлар кичтек дигәндәй. Без гомере буе гел бергә эшләдек тә, ялда иттек. Әйтәләр бит, гел бергә булгач бер-береңнән арыйсың, мөнәсәбәтләрнең тәме һәм яме китә дип. Бу сүзләр безнең турында түгел. Менә инде 38 ел мин яңадан яңа шул җан юлдашыма гашыйк булып, мәхәббәтемнең көчен артканын гына тоеп яшим. Минем өчен ул иң матуры, иң сабыры, иң гадиле һәм бәхетемә туган алтын кешем диеп кенә әйтә алам. Ничә яше генә тулса да минем өчен ул гел 18дә булачак. Алтыным, рәхмәт язмышымда булганың өчен. Мине шушы көннәремә кадәр җиткереп, әти исеме, баба исеме йөртергә дә мөмкинлегемне биргәнең өчен. Алда да теләгем бер генә минем. Барлык килеш, бер-беребезне яратып, бала оныкларыбызның һәр казанышларына куанып яшәсә идек. Бер-беребезгә ныклы терәк, иптәш, сердәш булыйк. Давыл яңгырга бирешми гел янәшә торыйк. 60 яшьне күпкә санама. 60 булсын, бары өтере. Сәламәтлек, тыныч күңел белән үткәрәйек калган гомерне. Бергәлекнең кадерен белеп һәр чак янәшәмнән атла кадерлем. Аңлап яшик, иңне иңгә куеп, яшәү мизгеленең кадерен. Син киңәшчем минем, таянышым, күңелемнең сүнмәс шатлыгы. Тик исән бул бердән берем минем, кирәк түгел миңа артыгы. Ходай бирсен бәрәкәтле тормыш, тыныч картлык безнең гомергә. Гөрләп торган тулы тормыш белән яшигәле шулай гел бергә. Күз карашыңнан мин эрдем, син үзеңә мине бәйләдең. Син бит минем соңгы өмөтем, минем гомерлек мәхәббәтем. Җаныкаем минем, җаныкаем, сине генә өзелеп яратам. Сине генә өзелеп мин яратам. Юлларыңа гөлләр таратам. Җаныкаем минем,
senin nurlu yüzlerin. Her vakit yanımda bulunda, көңіл kayım yana utlarda. Janıtayım benim janıtayım, seni gene üzülüp yaratam, seni gene üzülüp men yaratam, yollarına güller taratam. Janıtayım benim janıtayım, seni gene üzülüp yaratam, seni gene üzülüp men yaratam, yollarına güller taratam. Seni gene üzülüp men yaratam, yollarına güller taratam. Janıtayım, Газизыбыз безнең. Бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез әниебез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгыртып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәебез фәрештәдә изге күңелле. Без аның сабырлыгына, түземлегенә, акыл тәҗрибәсенә таң калабыз. Оныклары да әбекәй дип аңа сагынып һәр вакыт ашкынып кунакка кайталар. Әниебез үзе дә тик тормый. Әле кирәк булса, алар янәшәсендә баш өстәдә йөреп күрсәтә ала. Шуннан ул иң яраткан әбекәй, җанын, назын кызганмаган алтын кешебез безнең. Газизыбыз, бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Әткәебез белән алтын, бриллиант туйларыгызга кадәр бергә барып җитегез. Безне туган өебездә каршылап, озын-озак бәхетле итегез. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кышасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген Газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр коела? Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап Газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын. 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә булсын иде әткәем. Хөрмәтле Камила Фәритовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шаркышылар сыман кайттык әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ошыла. Шексіз изгілікілер, сабырлықлар, барысы сыйған синең жаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ошыла. Шексіз изгілікілер, сабырлықлар, барысы сыйған синең жаныңа. Аккош юлы кебек ак булды, язма шашасын күпме таты саңада изге булды. Ул пак булды, изге булды, ул пак булды. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ошыла. Шексіз изгелекләр, сабырлыклар,
барысы сыйган синең жаныңа. Туған йортқа хамын нұрсысын, намазлығың әнке жәннәтлерге, изге юллар болып сузылсын, изге юллар болып сузылсын. Ғымыр йылғағыңны сүтсәң әгер, көп мәхәттирелер ошыла, шексіз изгілекелер сабырлықлар, барысы сыйған синең жаныңа. Ғымыр йылғағыңны сүтсәң әгер, көп мәхәттирелер ошыла, шексіз изгілекелер сабырлықлар, барысы сыйған синең жаныңа. Шексіз изгілекелер сабырлықлар, барысы сыйған синең жаныңа. Камила Фәрит кызы Аблязованы 60 яшьлек юбилей тантанасы белән чын күңелдән бүген бер туган кардәшләре, апасы Дамира Фәритовна, сеңелләре Сания Фәритовна һәм Флюра Фәритовна гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Бу дөньяның ямен һәм тәмен дә чын күңелдән, ихластан, бары бер туган, якын кешеләрең булганда гына татып була. Без бәхетле кешеләр. Ни кадәр генә авыр булып, бик иртә тормыш иптәшен югалтып, әниебез кызларын ялгыз күтәрсә дә, бар көчен куеп, безнең холкыбызда чын кешелеклелек сыйфатларын тәрбияли алган. Мәрхүмебезнең ятар урыны җәннәт булып, аңа иң мөһиме туганлык хисен нык сеңдергән өчен рәхмәт укуыбызда дуга булып барып ирешсен иде. Кызлар арасында абыйлар булмагангамы, әллә инде хылкы кырыштай булгангамы, Камила апабыз һәр вакыт иң өлкән, иң җаваплы, иң гадел, иң сабыр, иң туры сүзле, төпле киңәшле, мәрхәмәтле, олы абруйга ия булган яраткан кешебез вазифасын үз өстенә алды. Дистәләгән еллар җизнәбез Фәрит белән алар үз алларына ачкан эшмәкәрләр буларак кибетләрдә хезмәт куеп, тормышларын алып бардылар. Хәтта барчабызга безгә дә ярдәм итеп тордылар да, торалар да дияргә кирәк. Апабыздан башка без нинди дә олы эшкә алынмыйбыз. Анардан беренче булып киңәш сорыйбыз, хәер-фатиха алабыз. Ул 10 адым алга уйлап эш итә белә. Без моңа сокланабыз да, шундый апабыз барлыгына горурланабыз да. Алма алмагаштан ерак төшми, балаларына гына күз салыгыз. Иң авыр эш ана булу һәм балаларны тәрбияләп үстерү. Ыгы-зыгылы тормышында син ана назыңны да балаларга биреп, кирәк кадәр ярату, мәхәббәт, җылыңны бүләк иткәнгә, алар да бик мәрхәмәтле, акыллы, тәвфыйклы булып үстеләр. Бүген инде 5 оныгыгыз сезнең олы сөенешегез булып яшәвегезгә мәгънә истиләр. Һәр беребез өчен өзелеп торучы, якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз кешебез. Алдагы көннәреңдә дә тигезлектә, гаилә җылысын саклап, якыннарыңа олы таяныш, зирәк, акыллы киңәшчебез булып яшәргә язсын. Белеп тор, без генә түгел, безнең бала оныклар да сине өзелеп яраталар. Рәхмәт шундый булганыңа, бар булуыңа. Раббым үзе саулыгыңнан айырмасын. Әле шушылай татулыкта бергәләшеп бик күп синең юбилейларны каршыларга язсын. Апа сеңел булып яшәү үзе бер бәхет җирдә. Уртак кайгы шатлыгыбыз, серләр дә уртак бездә. Әлдә ярый сине апам тудырганнар дөньяга. Ялгыз түгел, без бәхетле кадерлебез булганга. Сыкланырлык аның йөзе, күңеле таң калдыра. Татлы теле белән бит ул бар кешене алдыра. Нинди эшкә тотынмасын, барысы хәленнән килә. Булса берәр борчу зарың, курыкмыйча син сөйлә.
Biz her vakit birge bulup bu turmuşta yaşarbiz. Apam deyip, singilem deyip şatlanışıp deşerbiz. Nişegine tulsa da ol şatlıklı bulup tulsun. Yakınыбыз her vakitta bari bäxetli bulsun. Hürmetli Kemile Feritovna, юбилейлы туган көнегез кутлы булсын. Алдагы җырда кабат бары сезнең өчен генә яңгырый. Bulutlarga tasma uristirli yaşın bulutlar üksep tüge aşı yaşın Tuğanlıkның bir üzülse oraları Tizel olmaz erilip sıkırar yaraları Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın sifat yuatsa da bulutlarını Bulmaz indi elekgidey жылытпаны Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın Tuğan barda yatlar kilip yuatmasın Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü Bulutlarını rencitkenin elle bilmi Tuğan bilen tuğanla şükür kemigadet Tuğan jibin üzmegenni küte cennet Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga